Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля саййидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Аләмнәребезне юктан бар кылып, безләрне шушы дөньяларга китереп, үзенең киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһу субханаһу ва Хак Тәгаләгә барча мактауларыбыз, хәмд вә сәнәләребез булса иде, һәм дә шушы галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрелмеш Аллаһ Тәгаләнең хак рәсүле, безнең сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәдин Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан догаларыбыз һәм дә салават, сәламнәребез ирешсә иде, иншаллаһ. Инде җәмәгать, хөрмәтле җәмәгать, мөселман кардәшләрем, мөслимә кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһү. Аллаһның сәламе һәм рәхмәт бәрәкәтләре һәммәләребезгә ирешсә иде, иншаллаһ. Инде һәммәгезгә дә Аллаһның рәхмәте булсын. Менә шушы инде Аллаһның йортына җыелуыгыз бәрәкәтендә, инде Аллаһ Тәгаләнең кунагы булу дәрәҗәсендә булып, инде шушы мәҗлесләребездә хәерле сүзләр сөйләргә насыйп булса иде дә, инде шушында хәерле сүзләр ишетеп, инде күңелләребездәге тәкъвалыкларыбызның артуына һәм инде Аллаһның әмерләрен, кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелу нияте белән, иншалла, таралышырга насыйп булса иде. Инде менә бүген инде безнең җәйнең беренче көне шулай бит, әлхәмдүлилләһ, менә җәйгә кердек. Инде шушы җәйнең беренче көне, июньнең беренче көне беләбез инде, ул инде балаларны яклау, теге русча әйтсәк, день защиты детей дип билгеләнеп үтелә бит инде шулай бит. Шуңа күрә инде менә шушы да инде мин шушы балалар белән бәйле инде сезгә вәгазьне шушы темага инде иншалла балаларның хокуклары һәм инде ислам дине менә балаларга нинди мөгамәләттә булырга, нинди мөнәсәбәттә булырга кушканын менә шунда инде Коръән аятлары белән, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләре белән инде искә төшереп узарга ниятләп килгән идем иншалла. Инде җәмәгать менә инде бала дигәндә, инде бала дигәндә инде иң беренче күз алдына килә бит инде кечкенә чагы шулай бит балаларыбызның инде шушы дөньяга килгән чаклары шулай бит инде. Һәм менә шушы бала дигәндә иң беренче без шуны истә алырга тиеш, бала ул инде Аллаһ Тәгаләдән безгә бирелгән бер бүләк. Бүләк. Ягъни инде Аллаһ Тәгалә Коръәндә Шура сүрәсенең 49-50 нче аятләрендә әйтә, Лилләһи мулкус самавати вәл ард яхлуку ма яша дип әйтә. Ягъни күкләрдә һәм инде күкләрнең һәм җирләрнең ди хуҗасы, патшасы ул Аллаһ ди. Ягъни Аллаһ ничек тели, шулай идарә итә күкләр белән, җирләр белән. Һәм нәрсәне тели, шуны бар кыла ала, ди. Аллаһ Тәгаләнең кодрәтендә һәр нәрсәне бар кылу. Яһабу лимән яшәу инәсәу вә яһабу лимән яшәу зукур. Кемгә тели, ди, Аллаһ Тәгалә кыз балалар бүләк итә, ди, ә кемгә тели, ди, ир балалар инде бүләк итеп бирә, ди. Әү юзәүвиҗүһүм зукранан вә инәсә. Ә кемгә тели, ди, аралаштырып бирә, ди. Кыз балаларны да, ир балаларны да инде бергә бирә, ди, аралаштырып бирә, ди. Вә яҗгалү мән яшәү гакыйма. Ә кемне тели, ди, аны, ди, хәтта нәселсез итә. Нәселсез. Нәселе юк икән, шулай бу Аллаһтан, Аллаһның әмере шулай булган. Иннәһү галимун кадир. Дөреслектә Аллаһ белүче, Һәм инде һәр нәрсәгә кодрәте җитүче дип, менә Аллаһ Тәгалә шушы аятендә безгә күрсәтә инде, Аллаһ Тәгаләдән икән, ягъни кыз бала туган икән, бу Аллаһ Тәгаләдән, ир бала туган икән, бу Аллаһ Тәгаләдән, моңа инде сөенеп, Аллаһтан бирелгән бер бүләк итеп инде кабул итәргә кирәк. Җәмәгать инде менә кайвакыт әйтәләр, менә үзләре инде яхшы, изге кешеләр дә инде изге гамәлләр, әмма балалары юк дип, инде җәмәгать бу инде Аллаһтан бер сынау да булырга мөмкин. Мәсәлән, инде олы пигамбәрләр булган. Әле без пигамбәр дәрәҗәсенә җитәрдәй кешеләр түгел бит инде, шулай бит. Олы пигамбәр, мәсәлән, Ибраһим аләйһиссәлам. Ибраһим аләйһиссәлам беренче баласын ул әйтелә инде шактый көткән, 70-80 ел инде ул көткән беренче баласының туганын. Менә ул инде Ибраһим галәйһиссәлам бит инде Аллаһка якын, Халил-уллаһ, ягъни Аллаһның дусты дәрәҗәсенә ирешкән шундый бөек инде шәхес булган, шулай бит. Һәм инде беләбез инде Зәкәрия галәйһиссәлам. Зәкәрия галәйһиссәлам хәтта инде ул борчылып, шушы михрабта намаз укыганда дип әйтә, борчылып, әй Раббым, шушы миннән соң динне кем тотачак, шушы кешеләргә динне ничек җиткерәчәк диеп, инде Аллаһ Тәгаләдән үзенең дәвамчысын сораганда, шунда инде Аллаһ Тәгалә үзенең фәрештәләрен җибәреп, сине туачак Яхъя исемле улың туачак диеп инде хәбәр бирә. Һәм инде шул вакытта хәтта Зәкәрия шакката. Ягъни инде хәтта ди, мин картлык яшенә җиттем, чәчләрем агарды ди, Хатыным да олы яшьтә, ди. Һәм инде фәрештә шушы Җәбраил алейһиссәлам әйтә, бу Аллаһның әмере. Аллаһның әмере булгач инде, иншалла, балаң туа дип әйтә. Шулай итеп инде менә җәмәгать инде хәтта олы пәйгамбәрләрнең дә балалары инде соңлык белән генә дә туган икән. Шуңа күрә инде менә беренчедән шушында инде балаларыбызны Аллаһтан бирелгән бер бүләк итеп кабул итү инде менә бу ислам диненең бер нигезе булып тора. Икенчедән инде менә ислам дине һәрбер дөньяга туган балага яшәү мөмкинчелеге тудыра. Беләбез инде гарәпләрдә җәһилият чоры булган бит инде ислам диненә хәтле шушы потларга табынып шулай бит инде шушы ширек кылып, ягъни Аллаһка башка затларны тиңләп яшәгән чорда инде аларда хәтта инде балалар тугач, бигрәк тә кыз бала тугач инде әйтә, Коръәндә ачык итеп әйтә бит, анда хәтта шушы әти дигән кешенең ди йөзе караладыр иде. Ягъни бала тугач йөз шатланырга тиеш, ә моның инде йөзе караладыр иде дип әйтә. Һәм шушы үзен түбән дәрәҗәгә төшермен, шушы баламны ризыкландыра алмам дип, шушы баладан котылу теләге туаладыр иде дип әйтә. Менә беләбез инде, хәтта олы сахаба Гомар ибн Хаттаб радияллаһу анһу үзенең шушы җәһилият чорындагы тормышының ике эпизодын искә ала бит инде. Шулай бит, ике әйберне искә ала, ул әйтә, берсен искә алсам ди, гел көләсем килә ди. Икенчесен искә алсам ди, елыйсым килә ди. Шушы җәһилият чорында һәм инде ул әйтә, без ди юлга чыгадыр идек ди, һәм юлга чыкканда үзебез белән ди камырдан, ризыктан пот ясыйдыр идек ди. Пот ясыйдыр идек, пешереп алганнар инде шулай бит, һәм инде барганда ди шушы потка карап гыйбадәт кыладыр идек ди, шуннан инде ярдәм сорыйдыр идек ди. Ә кайчан инде ризыкларыбыз бетеп китә ди, шушы иләһләребезне, ягъни потларыбызны үзебез үк тотып ашыйдыр идек ди. Шушы үзебезнең наданлыкны искә алып ди, ягъни Аллаһны шушындый түбән дәрәҗәгә төшерүләрен искә алып инде, хәтта ди, үзебездән көләсе киләдер иде. Һәм инде үзенең баласын искә ала, кызым бар иде, һәм шуны инде чүлгә алып чыгып ди, алдан казып куйган чокырга төртеп төшереп инде күмеп куйганын искә ала. Менә моны искә алсам ди, һәрвакыт елыйсым килә ди. Менә шушындый каты бәгырьле, ягъни хәтта үзеннән, үзенең нәселе булган, үзеннән туган балаларын да кызганмыйча, менә шушындый хәлдә инде хәтта инде үтерү юлына инде басканнар җәмәгать, үтерү юлына басканнар. Шуңа күрә менә җәмәгать инде ислам дине нинди генә бала туса да инде Аллаһ Тәгалә аңа менә шушы яшәү мөмкинчелеген тудыра. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, монда ике аят бар, ике аят, берсе инде Әнгам сүрәсенең 151 аяты. Терлек сүрәсенең 151 аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: «Ва ла тактулу ауладакум мин имлакин нахну нарзукукум ва ияхум». Шушы аятта әйтә, үзегезнең ди балаларыгызны үтермәгез ди, үзегезнең балаларыгызны үтермәгез. Менә шушы ризыкландырудан куркып ди. Ягъни фәкыйрьләнермен, шушы баламны тәрбияли алмам, күтәрә алмам дип куркып балаларыгызны үтермәгез ди. Нахну нарзукукум, Аллаһ Тәгалә без дип әйтә, Аллаһның кодрәтен күрсәтеп, без алар сезне дә ризыкландырабыз ди һәм аларга да ризыкны бирәбез ди. Беләбез инде, һәрбер бала бу дөньяга килгәндә инде үз ризыгы белән туа дип инде 120 көн булганда фәрештә килеп шулай бит балага җан өргәндә аның инде ризыгын да шушы дөньяда инде кулланасы малын да инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан билгеләнә икән. Һәм икенче аят Исра сүрәсенең 31 аятендә шушы ук башлана: «Ва ла тактулу ауладакум хашьята имлакин нахну нарзукухум ва иякум». Үзегезнең ди балаларыгызны үтермәгез, аларны ризыкландырудан куркып ди, без ди аларны ризыкландырабыз һәм сезне дә ризыкландырабыз. Теге аятта инде сезне ризыкландырабыз һәм аларны ризыкландырабыз дип әйтә, бу аятта инде әйтә, инде башта аларны ризыкландырабыз ди һәм инде аннан соң сезне. Күпчелек очракта инде җәмәгать шушы балалар аша инде хәтта әти-әнигә дә ризык килә, ризык. Менә хөкүмәт тә шулай бит, мәсәлән, ничәдер балаң туса, анда акча бирәм, тегесен эшлим, монысын эшлим дип әйтә. Менә бу балага бирелгән инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан язылган ризык шушы рәвешле инде килә дигән сүз бит инде, шулай бит. Һәм инде җәмәгать инде шулай ук онытмаска кирәк, балаларыбыз инде ул теге туды да, әлхәмдүлилләһ, сөенеч шулай бит инде, әле ул бала инде безнең өскә бер җаваплылык та, әманәт булып та ята. Һәм инде шушы әманәт дигәндә Аллаһ Тәгалә инде Ниса сүрәсенең 11 аятендә әйткән: "Юсыйкумуллаһу фи әүладикум". Аллаһ Тәгалә ди сезгә васыять итеп әйтә, үзегезнең балаларыгызны тәрбия кылыгыз, аларны карагыз дип инде Аллаһ Тәгалә менә шушы безгә инде әйткән икән. Һәм инде Пәйгамбәрбез алейһиссәламнең хадисе бар. Бу хадис мәшһүр инде, аны күбебез белә шулай бит. Һәрберегез ди көтүче, һәрберегез көтүче һәм инде үзегезнең көтүегез өчен инде җавап бирәчәксез дип әйтә. Шуңа күрә җәмәгать инде менә көтүче, ягъни инде гаиләдә балалар бар икән, әти-әни өстендә инде җаваплылык шушы балаларны инде тәрбия кылу, аларны инде тәэмин итү, аларга инде хәерле гамәлләргә, хәерле эшләргә өйрәтү инде бу әти-әни өстендә бер инде вазыйфа булып тора. Һәм инде Тәхрим сүрәсенең 6 аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману", әй иман китерүчеләр дип әйтә. Әй иман китергән кешеләр, ку әнфусакум ва әһликум нара. Ягъни үзегезне ди һәм гаилә әһелләрегезне ут газабыннан коткарыгыз ди. Ут газабы, монда инде җәһәннәм турында сүз бара. Ягъни инде үзегезне җәһәннәмгә керүдән саклагыз, ягъни җәһәннәмгә илтә торган гамәлләрдән ерак булыгыз, Аллаһның ачуына төшүдән ерак булыгыз ди. Һәм инде үзегезнең гаиләләрегезне дә утка инде керүдән инде саклагыз дип әйтә җәмәгать. Шуңа күрә инде менә бу инде безнең өстә бер әманәт, вазифа, җаваплылык та инде булып тора икән. Җәмәгать инде менә шушы һәрберебезнең инде балалар бар, шулай бит инде. Һәр әти-әни инде үзенең баласының хәерле, яхшы кеше булуын тели бит инде, шулай бит инде. Аның күркәм шәхес булып үсеп җитүен өметләнә инде, менә шундый булсын, мондый булсын дип, шулай бит. Һәм инде шушы балаларыбыз яхшы булсын өчен инде күп кенә тырышлык куябыз, шулай бит. Менә, мәсәлән, мәктәптә яхшы укысын, шулай бит инде, аларга уку әсбапларын, кием салымын алабыз, мәсәлән. Шулай ук инде, мәсәлән, кемдер төрле спорт чараларына яздыра, шулай бит. Улым спортсмен булсын, мәсәлән, кемдер сәнгать мәктәбенә яздыра, кемдер җырчы булсын, музыкант булсын. Анда, ягъни шушы балаларыбыз ниндидер дәрәҗәгә ирешсен өчен һәр әти-әни инде тырыша. Һәм инде үзенең киләчәген дип әйтик инде, баласын ниндидер үзенә караганда үзе эшли алмаган, мәсәлән, ул гомер буе баянист булырга теләгән, шулай баянист булып чыкмаган, улым булса да булсын инде, шулай бит. Кемдер инде, мәсәлән, үзе тырышкан-тырышкан, теге баскетбол корзинасына туп та кертә алмаган, шулай бит. Улым спортсмен булсын дип инде ул инде аны спорт чараларына йөртә. Инде бу, әлбәттә, инде җәмәгать бик әйбәт, бик әйбәт, шулай бит инде, мәсәлән, кемдер менә хәзер ЕГЭлар, ОГЭлар чоры бит инде, шулай бит, балаларын репетиторларга йөртәләр, шулай бит инде, менә ниләргә йөртәбез, төрле чараларга. Шуңа күрә инде бу, әлбәттә, бик әйбәт, әмма инде шул ук вакытта онытмаска кирәк дини тәрбия турында. Дини тәрбия бик мөһим, инде әхлаклы булу бик мөһим, чөнки инде кеше гыйлемне булып та, аның әхлагы булмаса, әти-әнисенең кем икәнен дә белми торган кеше булып үссә, инде анда ул балада инде хәерлелек булмас. Шуңа күрә инде менә бу мәсьәләдә җәмәгать инде безгә менә тырышу инде, әлбәттә, инде кирәк икән. Менә шушы балаларыбыз инде динне тәрбияле булсын өчен без әти-әниләр нәрсәләр эшләргә тиеш соң дигән сорау куйсак инде, монда инде мин үзем төрле чыганаклардан берничә инде менә шушы әйбергә инде басым ясарга дип инде ниятләп килгән идем, мисаллар китереп. Инде иң беренче әйтелә инде, балаларыбыз нинди булуын теләбез икән, иң беренче үзебезгә карарга кирәк, үзебез. Без үзебез нинди? Нинди гамәлләр кылабыз без? Өйдә без нинди, кеше янында без нинди? Менә шушыны инде балалар инде иң беренче әти-әни балалар өчен бит инде зур үрнәк, шулай бит. Ул бала инде урамга чыгып карамый, башта әти-әнисен күрә, шулай бит. Әтисе әнисе белән ничек сөйләшә яки әнисе әтисе белән ничек сөйләшә, шушыңа карап инде ул менә шушы үзенә күрә инде ниндидер инде тәрбия ала дигән сүз. Шуңа күрә менә иң беренче җәмәгать инде үзебезнең үзебезгә игътибар итик, үзебезнең гамәлләрне тикшерик, нинди гамәлләр кылганыбызга инде игътибарлы булырга кирәк икән. Әлбәттә инде, әти-әнинең изге булуы, изге гамәлләр кылуы инде балага тәэсир итми калмый. Мәсәлән, инде кечкенә вакытта балалар кечкенә булса әле намаз укысаң, килеп ул синең белән сәҗдәгә ята, шулай бит инде ул шушылай эшлисе икәнен инде әти-әнисенә карап инде шул ук вакытта инде өйрәнә, мәсәлән. Шуңа күрә менә бу инде бик мөһим инде безгә үзебезнең гамәлләрне тиешле дәрәҗәдә кылырга икән. Шулай ук инде, мәсәлән, кайвакыт була, әти-әнисе начар үрнәк күрсәтә, мәсәлән, тәмәке тарта, мәсәлән, тәмәке тарта. Баласы инде күрә, әтисе тәмәке тарта, ул инде ул аны начар әйбер дип тә кабул итми. Начар әйбер дип тә кабул итми, ул аны дөрес әйбер дип кабул итеп үсә инде. Шуңа күрә теге менә бу җәмәгать инде бик начар, бик начар күренеш булып тора инде. Менә безнең халыкта инде шундый әйтемнәр бар бит инде, шулай бит. Алма агачыннан ерак төшми дигән әйтем бар бит инде. Шулай бит. Бу әйтемгә карасак инде, бу мәкальгә карасак, ул бик тирән мәгънәле бит инде, шулай бит. Әти-әнисе нинди, баласы да инде шундый булачак дигән сүз бит инде. Һәм инде оясында нәрсә күрсә ди, ни күрсә, очканда шул шулай итеп кылана ди, шулай була дип әйтә. Шуңа күрә инде җәмәгать менә бу инде гаилә тәрбиясе ул инде мөһим икән, мөһим. Инде хәтта менә безнең элеккеге зыялыларыбызны карасак, менә бу, мәсәлән, Гаяз Исхакыйлар анда, Кәрим Тинчуриннар, менә аларны карасак инде, без инде, мәсәлән, мәктәптә әдәбият дәресендә өйрәндек бит инде аларның тормышын күпмедер, шулай бит. Анда инде менә аларның, мин аны теге мәктәптә укыганда шуның хәтле игътибар итмим, менә хәзер инде шушы игътибар итә башладым. Анда әйтелә инде менә, аларның автобиографиясе бирелә бит, анда язылган инде башлангыч белем. Башлангыч белемне каян алган дип язылган анда. Башлангыч. Укыдыгызмы сез, юкмы? А, хрестоматиядан укымадыгызмы? Ә минем әле истә, мәктәптә укыган истә, анда башлангыч белемне әтисеннән алган. Әтисе күбесе аның ул вакытта муллалар, хәзрәтләр булган ул вакытта теге. Әле бу революция чорлар бит инде теге. Менә бер башлангыч белемне ди әтисеннән алган дип әйтә. Башлангыч белем дигәндә инде монда ул әллә нәрсә түгел. Менә сабый балага башлангыч белем нәрсә өйрәтеп була инде анда? Ничек итеп ашаганда бисмилла әйтергә, ничек итеп тәһарәт алырга, ничек итеп намаз укырга, ничек итеп әлиф, менә шундый шундый гади генә гыйлемне инде иң беренче алар әлбәттә инде менә шушы әти-әниләреннән инде алганнар икән. Һәм инде, җәмәгать, менә шушы изге гамәлле булу, ул инде монда бер Муса белән Хозыр галәйһиссәламне искә алсак, аның тарихын шулай бит, Муса бар, Хозыр галәйһиссәлам, Муса галәйһиссәлам бит инде үзен иң гыйлем кеше дип саный һәм инде Аллаһ Тәгалә әйтә, синнән дә гыйлемлерәк Хозыр дигән Кеше бар, ди, пигамбәр дип тә әйтәләр инде аны, шулай бит, изге кеше булган дип тә әйтәләр. Һәм Муса аләйһиссәлам шушы кеше белән инде күпмедер гомерен үтә бит инде, анда өч вакыйга була, шуның берсенә тукталып узасы килә. Өч вакыйга шулай бит, шуның берсе, анда була инде, алар бер авылга керәләр һәм ул авылда инде аларны бик начар кабул итәләр. Аларны йокларга да кертмиләр, ризык та бирмиләр. Әмма шушы авыл кырыендагы бер койма бик начар хәлдә була. Җимерек хәлдә, шул бәлки таштан эшләнгән койма булгандыр инде. Һәм Хозыр галәйһиссәлам шушы койманы инде рәтләп куя. Теге ташларын үз урынына куеп инде рәтләп куя. Һәм Муса галәйһиссәлам инде әйтә, син ди, безне бу авылда начар да кабул иттеләр ди. Хотя бы ди шушы Рәтләгәнең өчен шушы кешеләрдән акча сорап булмыймы соң инде менә? Акчага нитеп булмыймы дип әйтә инде. Һәм шушы вакыйгадан соң бит инде Муса белән Хизерның инде аерылу вакыты җиткәч, Хидр галәйһиссәлам, Хозыр галәйһиссәлам инде аңлата, ни өчен менә шушы таш койманы күтәреп куюын аңлата бит инде, шулай бит? Ни өчен күтәреп куйган ул? Ул әйтә, шушы таш стена астында хәзинә бар иде. Хәзинә, клад. Һәм ул, ди, ике ятим баланыкы иде, ди. Ике ятим баланыкы. Аллаһ Тәгалә, ди, теләде шушы хәзинәне бу балалар үсеп җиткәнче саклануын, ди. Ягъни, хә ишелсә, бүтән кеше рәтләргә алынса, шулай бит? Шулар табып, бу хәзинәне алып, бу балаларга эләкмәскә мөмкин. Ни сәбәпле Аллаһ Тәгалә шулай теләде, ди, аларны, аның шушы ике ятимнең, ди, әти-әнисе изге кешеләр иде, ди. Әти-әнисе изге кешеләр. Әти-әнисе үлеп киткән, ятим. Шушы алар калдырган хәзинәне Аллаһ Тәгалә менә шушы аларның изгелеге сәбәпле шушы балаларга сакланып кулларына ирешүен сәбәп кылган. Һәм инде тәфсир галимнәре Ибн Кәсир әйтә, бу шушы ни турында инде шушы аятьтә килгән мәгълүматка нигезләнеп ул әйтә, әти-әнисе яхшы булгач ди, хәтта әти-әнисе үлеп китсә дә балага яхшылык килүдән туктамас дип әйтә. Менә инде ягъни әти-әнинең яхшылыгы бу дөньяда да файда бирә, хәтта әти-әни үлеп китә икән, аларның шушы кылган изгелекләре сәбәпле балаларга Аллаһның рәхмәте килүдән туктамый ди. Һәм имам Куртуби әйтә, шушы аятькә нигезләнеп, ул әйтә, хәтта балаларына гына түгел ди, оныкларына да шушы әти-әнинең изгелеге рәхмәт булып, Аллаһның нигъмәте булып әйләнеп кайтачак дип әйтә. Шуңа күрә җәмәгать инде менә шушы балалар мәсьәләсендә инде үзебез дә инде гамәлләребезне инде төзәтү бик мөһим икән. Һәм балалар тәрбиясе мәсьәләсендә тагы бер икенче ноктага тукталсак, монда инде Пәйгамбәребез галәйһиссалату вәссәламның хәдисе бар, беләбез шулай бит. Куллу мәүлудун Куллу мәүлудин юладу аля фитра дип әйтә. Һәрбер бала ди фитрат белән туа дип әйтә. Һәрбер бала фитрат белән туа. Нәрсә ул фитрат? Фитрат ул табигый чисталык дип әйтсәк була инде татарча. Табигый чисталык. Менә. Ак кагаз дип әйтәбез икән, ак кагаз, менә бу инде фитрат дип әйтергә була. Ягъни Аллаһка ышану хисе икенче төрле әйтсәк. Аллаһны тану хисе дип әйтергә була. Һәм менә шушында инде әйтергә кирәк, бала инде чиста пак булып туды. Менә без аны ничек инде тәрбиялибез, бу әти-әнинең кулында. Ничек итеп тәрбияли? Нәрсәләр өйрәтә баласына? Менә кайвакыт теге балалар бакчасында да балалар кайта бит, ниндидер өйгә кайткач сүгенү сүзе чыга. Болай матур гына әйтеп сорыйсың бит инде, сүгенү сүз икәнен әйтмәс, белдермәскә кирәк балага. Чөнки ул аны белсә, тагы әйтәсе килә, шулай бит? Кечкенә кешедән андый сүз ишеткәч, әле ул көләсе килә башлый, шулай бит? Ә көлгәч, ул аны тагы да әйтәсе килә, һәм инде ул аны кызык әйбер итеп кабул итә. Шуңа матур гына әйтеп сорыйсың, ни, каян белдең бу сүзне? Ул әйтә, менә шул, шул малай әйтте. Аны тәрбиячеләреннән сорасаң инде, менә бабай өйрәтте дип әйтә. Яки әтисе ычкындырган. Менә килеп чыкты инде менә шушы табигый чиста балага, менә шушы сүз күңеленә нишәде? Керде. Әти әйткән аны, бабай әйткән. Бабай әйткән. Шуңа күрә җәмәгать менә шушы балаларыбызны инде кечкенә вакыттан бигрәк тә инде өйрәтергә яхшы сүзләргә, яхшы сүзләргә. Мәсәлән, инде кечкенә икән, ашар алдыннан бисмиллаһир рахманир рахим. Шулай бит? Яки бисмилла. Әле теге бисмиллаһир рахманир рахимны әйтеп бетерә алмый икән, кыскача бисмилла дип әйтергә өйрәтсәк, менә инде без аңа шушы ашар алдыннан шушы сүзне күнектердек. Шулай бит? Мәсәлән, инде ашап бетергәч, бу инде гади әйберләр турында әйтәм инде, гади, мәсәлән. Ашап бетерде, мәсәлән, теге кечкенә вакытта әппәр дип китсә дә инде ул, ул аны белеп үсә инде. Белә. Ашагач, Аллаһка шушы Аллаһу әкбәр, ягъни ни матур итеп әйтү кирәк икән, дога кылу кирәк икәнен белеп үсә. Пәйгамбәребез галәйһиссәлам дә менә шушы балаларны кечкенәдән дини тәрбия, бигрәк тә инде гамәлләргә өйрәтергә кушкан. Гамәлләргә өйрәтергә кушкан. Мәсәлән, инде безне инде теге беркем дә җитәкләп мәчеткә алып баручы булмады, чөнки инде без бит инде теге динсез чорда тәрбияләнгән кешеләр, шулай бит. Ул вакытта инде мәчетләр дә юк ие, шулай бит. Мәсәлән, Безнең авылда, Буҗи, Аш-Буҗи авылында 92 нче елда мәчет ачылды. 92 нче елда мәчет ачылды. Мин, мин ул вакытта инде башлангыч классларда, өченче класста укый торган чак була микән инде ул име. Һәм шунда Рашида абыстай килгән иде. Осман хәзрәтнең әнисе инде. Аллаһ разый булсын, урынын җәннәттә кылсын иншалла инде. Рашида абыстайның инде менә монда кем генә намаз укырга өйрәнсә дә, Рашида абыстайның китабыннан башка инде намаз укуны күз алдына китереп булмый бит инде, шулай бит. Күбебез шушы китапны тотып, намаз уку тәртибе дигән китапны инде Әле ул соңыннан аны теге яңадан чыгардылар. Әле теге вакытта беренче чыкканда тышында матур шундый сары тышлы ул, комганнар бар янда, дисбеләр рәсемнәре бар, шундый матур китап инде. Шушы мәчет ачылганда инде мин шушы китап сата дип әйттеләр дә, сәпит белән чыгып киттем инде. Шушы китапны аласы килә бит инде хәзер. Намаз укыйсы килә бит инде. Ул хәтта намазны шул хәл белмибез дә. Менә шул китапны аласы килә инде. Шуннан чыкканнан соң, мин чыкканда беткән булып чыкты инде ул китап, кызганыч. Менә шул китап беткән. 30 сум торадыр инде ул. Һәм Рашид абыстай, ой, улым, бетте шул китап дип, миңа бер бөти тоттырды да инде. Бөтине беләбез инде, шулай, пакет эчендәге бер кечкенә генә язу шулай бит. Һәм инде русча китап «Спор с безбожником» дигән китап бирде ул миңа. Ул китап инде чормада да ятты, нидә теге с безбожником дигәч, ул безнең татар малайлары теге ниндидер башка дин китабы инде ул. Аннан соңрак теге мәдрәсәләрдә укый башлап ачып карадым, теге бик ни китап инде ул теге. Мәгълүмат бар, ягъни динсез кеше белән бәхәс бит инде ул, шулай бит. Шуңа күрә менә шушылай ул вакытта хәтта менә намаз уку китабы юк иде менә. Тәһарәт алу китабы юк иде, мәсәлән. Аннан соң Юлдаш гәзитендә менә чыгып барды инде теге дин вә йола дип чыгып барды. Анда тәһарәт алу тәртипләре, намаз уку тәртипләре менә шулай иттереп инде җыеп-җыеп менә ул вакытта инде безгә дә менә шулай инде өйрәнергә насыйп булды. Менә Пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, балаларыгызны 7 яшьтән ди намазга өйрәтә башлагыз дип әйтә. 7 яшьтән намазга өйрәтә башлагыз. Ягъни, менә намазга басабыз, үзебез белән әйдә улым, әйдә кызым, әйдә менә шулай бергә укыйк әле дип, ул инде синең белән хәрәкәтләрен кабатласа, бу инде менә әти-әнисе белән намаз укый. Бигрәк тә инде менә әти кеше гел өйдә булмаска мөмкин, мәсәлән, әни кеше инде өйдә була, үзе белән намаз укытса, бу инде күпкә хәерле була. Чөнки инде әти кеше теге гел өйдә тормый бит инде шулай бит, шуңа күрә менә бу инде шушы 7 яшьтә өйрәтегез ди. Һәм ди 10 яшьтә балаларыгызны намазга бастырыгыз дип әйтә. Бастырыгыз инде анда әйтелә инде, мәсәлән, хәтта наказать итегез, ягъни җиңелчә, ягъни инде шушы баласын менә шушы намазга күндереп җибәрү. Ягъни инде менә шушы җәмәгать кечкенәдән өйрәтәбез икән, бу инде хәерле, бу хәерле. Хәтта инде менә мәдрәсәдә укытабыз бит инде. Менә монда күбегез инде мәдрәсәдә укып чыккан кешеләр җыелган, Аллаһ рәхмәте булсын инде менә шунда килгәнегез өчен. Хәтта килә менә 60 яшьлек кешеләр килә бит, шулай бит, мәсәлән. 65 яшьлек кешеләр килә. Менә шушы сорыйсың, нәрсә беләсең, беренче дәресләр сорыйм, нәрсә өйрәндең син, нәрсә беләсең дип сорыйсың кешедә, әйтә, Раббана догасын беләм инде ди. Я инде Әлхам Фатиха сүрәсен беләм ди инде, яки нине беләм ди, Кул хуаллаһны беләм дип әйтә инде Ихлас сүрәсен. Һәм укып күрсәтә инде ул, сындырып ватып булса да шулай бит инде укып чыга. Каян өйрәндең соң моны дигәч, менә кечкенә вакытта әби колакка укып ятар, яки әни колакка укып ята йоклар алдында. Менә шушы кечкенә вакытта укыганы аның ничә еллар дәвамында сакланып килеп, шулай бит инде онытылмаган, онытылмаган. Шуңа күрә җәмәгать менә кечкенә яшьтән инде шушы балаларыбызга динне өйрәтсәк, һәм инде бу аларның күңелләренә инде әлбәттә кереп кала, кереп кала. Һәм инде Аллаһ Тәгалә Таха сүрәсенең 132 нче аятендә әйтә: "Вәмур әһләкә бис-салати вастабир галәйһа". Ягъни үзең үзең генә намаз укы дими. Намаз укы ди, һәм ди үзеңнең әһелләреңә, ягъни әһел, йорт әһеле, йорт әһеле шулай, балалар, хатыннар, менә шу йорт әһелләреңә ди, намазны куш ди, әмер ит ди, менә. Әйдәгез, намаз укып алыйк әле, менә намаз вакыты җитте дип исләренә төшереп тор ди. Вастабир галәйһа, һәм шушы эшеңдә ди сабырлык күрсәт ди, сабырлык. Сабырлык нәрсә ул? Эзлекле бул. Ягъни бер әйттем, ярар, мин бер әйттем инде, алар тыңламадылар, минем өстән төште, кыямәт көнендә йөзем ак булыр, бугазыма алар килеп ябыша алмаслар дип инде алай эшләмә, җәмәгать, инде монда инде шушы сабырлык белән һәрвакыт исләренә төшер ди, чөнки инде бала чакта инде кеше балаларны күрәбез, алар инде күбрәк уен белән шулай бит. Мәсәлән, бүгенге көндә телефон нәрсә белән инде шул мавыга бит инде, шуңа күрә менә мондый мәсьәләләрдә инде һәрвакыт искә төшерү хәерле икән. Һәм инде алдагысы бала тәрбиясендәге мөһим мәсьәлә ул хәләл ризык. Хәләл ризык бик мөһим. Инде менә кайвакыт килеп чыга, бүгенге көндә менә бигрәк тә инде теге каяндыр банктан акча алу, мәсәлән, менә бер кеше шулай сөйләшеп киттек, балалары 3-4 4 баласы бар, 4 баласы бар. Инде үзләре теге колхозда эшлиләр инде, шуның хәтле зур хезмәт хакына эшләмиләр. Ул әйтә, менә ди, мин балаларны ди, күршенекеннән начар киендермим ди. Күршенекеннән начар киендермим. Күршесендә инде кибет тотучылар тегене. Кибет тотучы белән колхозда эшләүче арасында аерма бар бит инде. Мин ди кредит алсам алам, но балам тегенекеннән начар киенмәс дип әйтә. Менә бүгенге көндә җәмәгать менә шушы әйбер. Шуңа күрә инде теге монда Әлбәттә, сак булырга кирәк, ягъни хәләл малга, хәләл ризыкка инде күндерергә, балаларыбызны хәләл мал, хәләл ризык белән инде үстерү хәерле икән. Инде теге хәләлне, харамны белмичә, балаларымны үстерәсем бар дип, инде төрле шикле, ялган юллардан инде сакланырга кирәк. Монда инде берничә ни, берничә мисал. Берсе аның Имам Бухари. Имам Бухарины беләбез шулай бит. Имам Бухари ул зур галим булган. Ул бит инде хадис китабы бар аның шулай мәшһүр Бухариның хадис җыентыгы дип беләбез. Ул инде шушы Имам Бухариның хадис җыентыгы Коръәннән соң иң дөрес хадисләр җыентыгы дип санала бит инде, шулай бит. Һәм Имам Бухари турында әйтәсе килми, аның әтисе турында әйтәсе килә. Имам Бухариның әтисе. Менә монда риваять китерә Ахмад ибн Хафс дигән табигыйннардан булган кеше булырга тиешне сөйли. Шушы Бухариның әтисе ди Исмагыйль исемне, Исмагыйль ди, үлем хәлендә ятканда мин аның хәлен белергә кердем ди. Ягъни күршесе булганмы, дусты булганмы инде, шушы Имам Бухариның әтисе Исмагыйльнең хәлен белергә керә һәм инде ул үлем түшәгендә ятадыр иде. Ягъни инде соңгы соңгы сәгатьләрен, соңгы минутларын сулыйдыр иде. Һәм ул шул вакытта әйтте ди, минем дип әйтә, бер генә харам һәм шикле юл белән табылган бер генә динарым да һәм инде бер генә дирхамым да юк дип әйтте ди. Ягъни динар алтын акча, шулай бит, дирхам көмеш акча. Бер генә, ягъни гаиләм тәрбиясенә дип әйтә, бер генә шикле динарны да һәм бер генә шикле дирхамны да кертмәдем дип әйтә. Ягъни бөтенесен хәләл белән. Һәм менә шушы гаиләдә инде шушындый зур галим Имам Бухари тәрбияләнеп үскән. Шуңа күрә, җәмәгать, бик мөһим, монда теге ашый торган ризык кына түгел, мин инде теге хәләл дигән тавык алам анда, яки хәләл дигән колбаса гына ашатам дип түгел, монда инде бүтән менә акча мәсьәләсендә дә кеше хәләлгә зур игътибар инде бирергә тиеш икән. Һәм, җәмәгать, инде алдагы мәсьәлә монда балалар тәрбиясендә ул олыларга хөрмәт тәрбияләү. Балаларыбызга олыларга хөрмәт тәрбияләү кирәк. Менә бүгенге көндә инде кызганыч, менә мәктәпләрдә укытучыларның дәрәҗәсе төште бүгенге көндә. Мәсәлән, теге укытучыны инде әти-әни барып, менә минем баламны шулай иткәнсең, тегеләй иткәнсең дип инде төрлечә начар сүзләр белән менә тавыш куптарып йөрүчеләр бар. Шуңа күрә менә бу мәсьәлә ул гаиләдән дә башлана, гаиләдән. Мәсәлән, баласы кайтып, менә миңа укытучы шулай дип әйтте дигәннән соң, менә әти-әнинең шушы баласы әйткән сүзгә җавабы бик мөһим инде, бик мөһим. Ягъни ул, а, сиңа шулай дип әйттемени әле ул дисә, бала инде үзен король итеп хис итәчәк, шулай бит? Король, аңа алай дип әйтергә ярамый. Бер көнне ул укытучы булачак, икенче көнне әби бабай булачак ул урында, өченче көнне әти-әни булачак ул шул урында. Ягъни шуңа күрә инде, җәмәгать, олыларны хөрмәтләргә өйрәтергә кирәк икән. Әмма монда инде пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлламнең менә шушы балалар тәрбиясендәге методларын да искә алып үтәргә кирәк. Беренчедән инде пәйгамбәребез галәйһиссәлам бер вакыт шушы мәчеттә булганда үзенең Хәсән белән Хөсәен оныклары кергәч, алар йөгереп киләләр дә пәйгамбәребез, пәйгамбәребез аларны кочаклап маңгайларыннан үбеп ала. Һәм шушыны күреп торган бер гарәп, бәдәви булган микән инде, ул карап тора да әйтә, сез, дип әйтә, балаларыгызны үбәсез дәмени, ди. Ягъни ул бу әйбергә ничектер гаҗәпләнеп карый. Бу әйтә, минем, ди, 10 балам бар, ди, минем аның, ди, берсен дә үбеп караганым юк, дип әйтә. Пәйгамбәребез галәйһиссәлам бу гарәпкә борылып карый да, әгәр Аллаһ синең күңелеңә мәрхәмәт, йомшаклык салмаган икән, ди, мин сиңа ничек итеп ярдәм итә алам инде, ди. Шуңа күрә, җәмәгать, менә инде кайвакыт олылар белән балалар арасында соңыннан ул конфликтлар барлыкка килә. Шулай бит? Менә олы кешеләр дә әйтә, миңа улымның яки кызымның бер йомшак сүз әйткәне юк. Бер шулай дигәне юк, ди. Әмма дә ләкин тәрбияне инде дөрес итеп биргән булсак, мәсәлән, үзебез кечкенә вакытта, шулай бит, кочаклап үпкән булсак, Без үскәч тә инде, алар үскәч тә, безне килеп кочаклау алар өчен ул нәрсә булмаячак? Бернинди чит ят эш булмаячак. Шуңа күрә, җәмәгать, инде бу бик мөһим инде, бик мөһим. Һәм инде менә хадисне китерәсе килә монда. Бу мәдрәсәдә өйрәнелә ул хадис шулай бит. Теге озын хадис, Җәбраил хадисе дип атала бит инде. Анда кыямәт көненең бер билгесе искә алына. Кыямәт көненең бер билгесе, кол хатын ди, үзенең хуҗа бикәсен тудырыр дип әйтә. Кол хатын үзенең хуҗа бикәсен тудырыр. Монда менә әти-әнигә хөрмәтсезлек, кыямәт көне алдыннан балалар үзләренең әти-әнисенә кол, хезмәтче итеп карый башлаячак ди. Менә бу тәрбиядә инде зур кимчелек, зур кимчелек. Әти-әни аңа һаман нәрсәдер эшләргә тиеш. Менә үземнең дә туры килде бер абзый белән нитергә инде, эшләп алырга. Теге ул бер кибеттә эшли инде. Пенсия яшендә ул үзе бер кибеттә эшли. Мәйтәм, пенсияләр җитмимени соң инде, мәйтәм, мәйтәм, мин дә пенсиягә чыккач эшлисе булыр микән инде дип, теге ул миңа инде үзенең әле ул кибеттә генә эшләмиме, прицеп таккан да җиңел машинасына, менә доставкада да йөри теге. Менә мин аның белән әйбер алдым да инде, ул авылга кайтып бирәм диде инде, мин аңа акча түләдем инде. Шул кайтканда сөйләшеп кайтасың бит инде. Мәйтәм, пенсия җитмимени, мәйтәм, пенсия яшенә чыккач та шулай эшлисе буламыни әле ул димен. Менә эшләмәссең ди. Нижнекамскида кызым бар ди, аңа квартира алып бирдем инде, ипотека ансын түләп бетергән идем ди. Хәзер аңа ди Хундай алып бирдем ди. Хәр ансын түлим ди. Ә үзе грантыда йөри. Менә монда кем король дә, кем пешка инде. Кызы инде квартирда торырлык, Хундайда йөрерлек булгач, теге сабый бала түгел бит инде, шулай бит. Менә килеп чыга. Менә шуңа күрә җәмәгать тәрбияне менә теге вакытта төшереп калдырганбыз икән, соңыннан ни өчен болай, ни өчен мин кол дип инде шаккатасы юк. Шуңа күрә вакытында инде балаларга менә ниндидер самостоятельность дип әйтик инде русчалатып шулай бит инде, менә үз көнен үзе күрердәй инде ниндидер кәсепкә дә өйрәтү инде хәерле икән. Һәм инде монда тагы бер хадис, тагын бер хадис сөйләп китәсе килә. Ә, монда Пәйгамбәрбез алейһиссәламның тәрбия методлары турында әйткәндә, тагы бер Әнәс ибн Малик рахимаху радияллаһу анһу шушы сахабәнең дә фикерен китерәсе килә. Ул Пәйгамбәребезнең шушы тәрбия методы турында әйтә. Ул ди, аны әнисе җитәкләп килгән дә Пәйгамбәребез Мәккәдән Мәдинәгә күчкәч, Эй Аллаһның Рәсүле, мин сиңа акча да бирә алмыйм, байлык та бирә алмыйм, ат та бирә алмыйм, менә минем шушы улым бар, ул сиңа хезмәт итсен әле, дип, менә шушы ун яшьлек баласын пәйгамбәргә китереп нитә, тапшыра. Һәм шушы Әнәс ибн Малик ун ел дәвамында, ягъни 20 яше тулганчы бит инде, шушы пәйгамбәргә хезмәт иткән, пәйгамбәр янында яшәгән, аның йомышларын үтәгән. Һәм Әнәс ибн Малик әйтә, пәйгамбәр дие, менә шушы ун яшьлек баланы күз алдына китердек бит инде, шулай бит. Миңа, ди, шушы, мин аңа, ди, ун ел хезмәт иттем, бер тапкыр да, син нишләп болай эшләдең, яки син нишләп болай эшләмәдең, дип, бер тапкыр да кисәтү ясамады, ди. Ягъни пәйгамбәребезнең эшләү методы башка булган, башка метод. Ягъни ул аңа ниндидер кычкырумы, яки ниндидер кисәтү ясау түгел, бәлки инде башка юлны инде ул аңа эшли алган. Шуңа күрә, җәмәгать, менә бу инде бик мөһим икән. Һәм Гомәр ибн Хаттаб янына Гомәр ибн Хаттаб янына бер кеше килә. Бу инде беләбез пәйгамбәребезнең якын сахабәләреннән һәм инде икенче тугры халифа булган кеше бит инде, име? Һәм үзенең улыннан зарлана. Үзенең улына менә минем улым, балам мине тыңламый анда, нәрсә, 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 менә шушы зарлана. Һәм Гомәр ибн Хаттаб әйтә, улыңны минем янга алып килче, ди. Һәм шушы улын ап килгәч, инде Гомәр әйтә, менә синең әтиең, ди, сиңа зарланды, ди, менә син аны тыңламыйсың, син аның кушканнарын үтәмисең икән, син аның белән дорфа сөйләшәсең икән, ди. Һәм шушы кешенең баласы әйтә шунда, ә ди, әтинең балага карата хаклары бармы соң? Менә ул. Ярар, мин аңа дорфадыр инде, әмма ул миңа нинди мөнәсәбәтле булырга тиеш соң? Дип сорый инде. Гомәр әйтә, әлбәттә бар, ди. Әлбәттә бар. Һәм инде өч хакын әйтә, өч хакын. Беренче хакы ди, ул ди, баласын табыр өчен хәерле, яхшы хатын табырга тиеш. Хәерле, яхшы хатын табырга тиеш. Икенчесе, икенчесе яхшы исем бирергә тиеш ди. Баласы тугач, аңа яхшы исем бирергә тиеш ди. Һәм өченчесе әйтә, Коръән гыйлемен бирергә, Коръән укырга өйрәтергә тиеш дип әйтә. Һәм шушыны ишеткәч, бу бала әйтә, ул бит ди, минем әтием моның берсен дә эшләмәде миңа ди. Һәм аңлата инде. Минем әнием ди, утка табынучының, утка табынучының колы иде ди. Кара хатын иде ди. Ягъни утка табынучы булган, шуның колы булган, менә шушы хатынга өйләнгән. Менә җәмәгать бакчаларыбыз бар бит, шулай бит, менә күбегез бакча эшләрен эшләмәгән, шулай бит. Килгәнсез. Менә бакчагыз бар бит инде, шулай бит. Бакчага тирес кертәсезме? Кара балчык кайтарасызмы? Нәрсә өчен эшлибез аны? Әйберләр яхшырак үссен өчен, шулай бит. Менә бөтенебез белә, яхшырак балчыкта уңыш ничегрәк була? Кып-кызыл балчык, шулай бит, казыдың да, бәрәңгеңне салып куйдың, яз, көз көне казыйсың, шулай бит, бер нәрсә юк. Менә шуның өчен дип әйтә, шуның өчен үзеңнең балаңны табыр өчен хәерле, яхшы хатын табырга тиеш ди беренчесе. Инде ир кеше табырга тиеш шулай бит. Һәм инде хатын кыз да әлбәттә үзенә, мәсәлән, иргә яхшы ир кеше табырга тиеш. Әти булырдай кеше. Шулай бит. Шуңа күрә менә җәмәгать инде монда бу әйтә, менә минем ди әтием утка табынучының колына өйләнде дип әйтә, кол хатынына. Һәм ди минем исемем. Мин монда инде гарәпчәсен карап чыктым, аның име исемен инде теге безнеңчәгә бөҗәк дип тәрҗемә итсәң дә була инде аны, букашка дип тәрҗемә итсәң дә була. Миңа ди шундый исем бирде ди. Теге бездә дә элек мәзәк йөридер бит, теге берсенең баласы туган да, кем куштың дигәч, Шарик куштым дип әйтә икән. Ничек инде балаңа Шарик куштың? Ярамаган тагы бала чагага дип әйтте ди. Шуның сыман бу да баласына шундый исем биргән, шулай бит. Менә ди, минем исемем шушындый. Һәм ди, Коръәннән бер әлиф хәрефен дә өйрәтмәде ул миңа дип әйтә. Коръәннән бер әлиф хәрефен дә өйрәтмәде. Шуңа күрә җәмәгать менә инде Гомәр шушы кешегә борыла да, син ди балаңнан үзеңнең хокукларыңны таләп итәсең ди, ә бит син аның ди бер хокукын да аңарчы үтәмәгәнсең ди. Аңарчы бер хокукын да үтәмәгәнсең ди, хәзер ди син аның үзеңнең хокукларыңны таләп итеп йөрисең ди. Шуңа күрә җәмәгать менә инде бу бик мөһим, инде балаларыбызга хәерле тәрбия бирү инде менә шушы кече яшьтән үк инде ул мөһим булып тора. Һәм инде тагы бер мисал әйтәсе килә, Ягъкуб пәйгамбәр. Ягъкуб пәйгамбәр Якуб пәйгамбәрнең булган бит инде 12 баласы шулай бит, 12 улы. Юсуф галәйһиссәлам булган бит инде берсе шуларның шулай бит. Аның тарихына керәсе килми. Монда Якуб галәйһиссәламнең үлем моменты Коръәндә искә алына. Кайчан дип әйтә, Якубка үлем вакыты иреште, аның янына ди балалары тезелеп басты. Бөтен баласы, менә шу 12 баласы тезелде. Һәм инде Якуб галәйһиссәлам алардан сорый, сез ди, мин вафат булганнан соң кемгә гыйбадәт кылып яшәячәксез? Ул сорамаган җәмәгать теге. Минем өйне кайсыгызга бүләчәксез? Минем шул аяк киемен кайсыгыз алачаксыз? Минем эшемне кайсыгыз дәвам итәчәксез димәгән. Ул әйтә, мин үлгәннән соң кемгә гыйбадәт кылып яшисез? Ягъни ул дин турында сорый. Сез нинди кешеләр булып каласыз мин үлгәннән соң? Мин сезгә шушыны бирә алдыммы, ирештерә алдыммы? Ул бит инде шушы балаларын тырышкан, шушы дин тәрбиясе, Аллаһны танырга өйрәткән. Һәм инде шушы аның балалары әйтәләр, Нa'буду илаһака ва илаһа абаика Ибраһима ва Исмаиля ва Исхака илаһан вахидан ва нахну лаху муслимун. Без дип әйтә, шушы балалар әйтә, без ди гыйбадәт кылачакбыз синең илаһыңа. Ягъни Якубның илаһы Аллаһ Тааля. Һәм ди синең аталарың, аның атасы булган Исхак шулай бит. Якубның атасы Исхак, аның әле ир туганы бар, шулай бит? Исмагыйль, аларның әтиләре Ибраһим. Шушы шушылар гыйбадәт кылган, ягъни бу нәселдән нәселгә килгән инде Аллаһка ышану боларның. Шуңа шушы шушы эшне дәвам итәчәкбез, шушы Аллаһка гыйбадәтне дәвам итәчәкбез, дип инде алар менә шушы әтиләренә сүз бирәләр һәм ди без аңа мөселман булачакбыз, Аллаһныкка ышанып кына түгел, ә инде буйсынып, Аллаһ кушканнарны үтәп, ул тыйганнарыннан тыелып яшәячәкбез инде, дип әйтә икән. Җәмәгать һәм инде тагы бер мәсьәлә, балалар тәрбиясендә бик мөһим мәсьәлә булып тора, ул дога кылу. Дога кылу. Чөнки инде мин булдырам дип кенә, мин теге сөйләдем, аңлаттым, минем балалар белән бөтенесе тәртип булачак дип кенә булмый. Коръәндә берничә, мәсәлән, Ибраһим галәйһиссәламнең шушы балалары өчен кылган догасы бар. Мәсәлән, ул ишеткәнегез бар инде шулай бит. Рабби җгални мукимас салати ва мин зуррияти раббана ва тақаббал дуа. Менә бу инде Ибраһим галәйһиссәламнең үзенең нәселе өчен, үзенең балалары өчен кылган догасы икән. Ул әйтә: Рабби җгални мукимас салати. Я Раббым, мине намаз укучылардан кылсаң иде. Җәмәгать уйламыйк, намазны пәйгамбәребез Мухаммад алып килгән дә, аңарчы беркем намаз укымаган икән дип уйламыйк. Бөтен пәйгамбәр намаз укыган, Коръәндә аларның бу сүзләре инде китерелә. Әйтә: "Эй Раббым, мине намаз укучылардан кылсаң иде. Вә мин зуррияти һәм ди минем нәселемне, балаларымны, оныкларымны намаз укучылардан кылсаң иде. Раббана ва тақаббал дуа. Эй Раббым, минем догамны да кабул итсәң иде" дип Ибраһим алейһиссәлам үзенең нәселе өчен дога кылган. Һәм инде шулай ук тагы бер аят бар. Раббана хаб лана мин азваҗина ва зурриятина куррата а'юнин ваҗәгальна лил муттаки ваҗәгальни лил муттакина имама дигән аят. Шушы аяттә дә шулай ук инде менә шушы нәсел өчен дога кылу, әй Раббым дие, миңа дие, безгә бүләк итеп бир дие, хатыннарыбыздан, балаларыбыздан ди, күңел рәхәтлеге ди. Ягъни менә хатыныңа, балаларыңа карагач күңел рәхәт булсын. Нинди балага карагач күңел рәхәт була инде? Әгәр ул итагатьле булса, шулай тыңлаучан булса, ул инде менә намаз укып тора, синең күңелең ничек инде? Тыныч. Синең белән ураза тота, синең аның өчен күңелең тыныч, шулай бит менә. Һәм дие, мине ди башкалар өчен хәерле үрнәк итсәң ие дигән менә шушы инде догалар бар. Һәм инде Фудойл ибн Гыйяд исемне бу табигыйннардан булган галим үзенең улы Галигә карап инде шулай кулларын күтәреп, догага күтәреп сорый торган була, Әй Аллаһ, мин улыма тәрбия бирдем, үзем булдыра алганча, инде мин шушыннан артыгын булдыра алмыйм, калган тәрбияне син аңа биреп бетерсәң иде дип Аллаһтан сорый торган була. Шуңа күрә җәмәгать инде Аллаһ Тәгаләдән үзләребезнең балалар өчен, Я Раббым, хәерле, тәүфиклы булсалар иде, гыйлемне булсалар иде дип, менә шушылай инде саулык, сәламәтлек кенә түгел, ә бәлки инде әдәпле, әхлаклы булсалар иде дип инде инде балаларыбыз өчен догада булсак, бу инде хәерле булачак икән. Һәм инде җәмәгать алга таба тагы берсе балаларның га хәерле дуслар табу. Хәерле дуслар табу. Бүгенге көндә инде теге балаларыбыз өйдән чыкса сөенәсе әле, шулай бит. Өйдән чыгып китсәләр, сөенеп куясың, шулай бит. Чыгып киттеләр болар, әлхәмдүлилләһ, исән сау йөрсеннәр дип. Шулай бит, күпчелек очракта балалар утыралар теге телефоннар төбендә килеп чыга. Шулай бит, монда инде менә монысы аяныч, монда инде дус сайлау мәсьәләсендә җәмәгать менә инде кем белән аралаша балабыз, ул инде бик мөһим. Мәсәлән, инде сүгенә торган кеше белән аралашса, ул сүгенергә өйрәнәчәк, инде тәмәке тартучы белән аралашса. Менә бер укытучы әйтте, мәктәптә укыта, хәтта ди, баскыч астына кереп ди, теге электронный сигарет тарталар ди балалар ди. Менә баскыч астына кереп, мәктәп эчендә электронный сигарет тарталар ди. Бу бит инде менә безнең дә балалар шунда йөри бит инде, шулай бит. Анда барып, мәктәпкә барып карап йөреп булмый бит инде, ул баскыч астына кергәнме, бүтән җирдә йөриме, каян беләсең аны. Менә шуның өчен дуслар бик мөһим, кем белән йөри, шуңа карарга кирәк җәмәгать. Инде Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам әйтә бит, яхшы дус белән начар дус, ул ди, ислемай сатучы белән тимерче сыман. Ислемай сатучы белән тимерче сыман. Яхшы дус ди исле май сатучы сыман. Ягъни исле май сатучыдан менә тәмле ис килә бит инде. Һәм шул ис менә Магнит косметикка кереп чык шулай бит. Өйгә кайткач хатын сорый, кая йөрдең син ди, шулай бит. Кая йөрдең, ис килә. Син зубной пастага гына кереп чыктың анда. Менә шуның өчен яхшы дусның яхшылыгы иярә. Шуңа күрә менә балаларны дөрес тәрбия биргәндә, менә кем белән аралаша, кем белән сөйләшә, кем кем аның дусты, аны инде белешү җәмәгать мөһим. Ярар, урамда йөри, үзе карасын дип кенә булмый җәмәгать. Үзе карасын дип булмый, шуңа күрә бик мөһим. Ә ди начар дус ул тимерче сыман ди, тимерче. Тимерчене күрә, менә минем иптәш малай ул ни, сварщик. Ул теге капкалар нәрсәләр ясый. Аның ул гаражына керсәң, берәр җиреңне пычратмыйча чыгып булмый инде. Шуңа анда искерәк кием киеп барырга кирәк инде. Анда я профильгә тисәң, теге кул пычрагына шулай бит, әзрәк вар итсә, искрасы очып киемне тишәсең. Менә начар дусның дие, аның начарлыгы сиңа да ява. Шушы тимерчедән теге начар из, начарлык менә шушы пычрак йоккан төсле, начарлыгы шулай инде йога ди. Шуңа күрә җәмәгать бу бик мөһим. Балаларыбызны кем белән аралашканын тикшереп тору инде бик мөһим икән җәмәгать. Һәм инде менә тагы бер мәсьәлә бүгенге көннең бәласедер дип тә әйтергә була инде моны. Бүгенге көндә менә балалар белән аралашу җитми. Җитми. Менә теге болай рәхәт инде шулай бит. Өйдә тын да юк, тавыш та юк, һәрберсе үз бүлмәсендә, телефонга казалган яки компьютерга, и тынычлык, рәхәт шулай. Шулай бит. Әмма дә ләкин җәмәгать менә аралашу кирәк. Коръәндә Аллаһ Тәгалә Локман Хакимне безгә мисал итеп китерә. Локман Хаким. Ул инде изге кешеләрдән булган шулай бит. Ул үзенең баласы белән утырып, анда хәтта менә гарәп телендә карасаң, ул я бунәйя дип шундый матур итеп әйткән, ягъни Әй, улым гына дими ул аңа. Әй, улкаем, ди теге. Матур итеп, шундый йомшак итеп әйткән. Әй, улкаем дип менә шундый яхшы нәсыйхәтләр әйтүе турында. Шуның өчен инде җәмәгать менә безгә дә инде балаларыбыз белән теге аралашуны булдырырга һәм инде аларга менә шушы хәерлерәк, хәерле сүзләргә, хәерле эшләргә үзебездән өйрәтү инде бик мөһим. Инде бигрәк тә менә әби-бабайларда да, менә ха кайвакыт теге шәһәрдә яши, авылга кайта, авылга кайткач татар телен әби-бабайдан өйрәнеп китә бит инде, шулай бит. Ха әби-бабай да өйрәтмәсә, урыс телле балалар килеп чыга, шулай бит. Шуңа күрә инде менә бу бик мөһим аралашу, дингә өйрәтү, үзебез белән, мәсәлән, мәчетләргә җитәкләп алып бару, бу бик инде мөһим санала икән. Һәм инде тагы бер мәсьәлә, да, монысы инде соңгы мәсьәлә булыр, монда инде вакыт кысып килә шулай бит. Ниндидер һөнәргә өйрәтү балаларны. Ниндидер һөнәргә өйрәтү, мәсәлән, инде ир баламы, кыз баламы үзебез белән нәрсәдер эшләргә өйрәтү, мәсәлән, теге бакча эшенә чыгабыз икән, кечкенә лейка тоттырып булса да, әйдә, улым, кызым, менә шулай су сибик әле дип, мәсәлән, инде Посуда жуганда, посуда жуарга, мәсәлән, яки инде бәрәңге әрчибез икән, бер бәрәңгене булса да әрчетергә, менә шулай иттереп инде эшкә күнектерәбез икән, бу бик мөһим мәсьәлә. Бу беренчедән инде балаларда җаваплылык хисе тәрбияли. Чөнки инде ул менә шушы эштә, ул менә бәрәңге ашый, ул белә инде бер бәрәңгене монда аның да көче керде, шулай бит. Мәсәлән, кыяр алып керәсең, Мин су сипкәнен алып кердеңме дип сорый ул менә. Шуңа күрә монда бик мөһим менә шушы балаларны шушындый эшләрдә яки бер вазыйфа, мәсәлән, менә син идән себерәсең, мәсәлән, менә син шуны эшлисең дип инде менә шулай үзебез эшләгәндә балаларыбызга да менә шундый ниндидер эшкә, һөнәргә өйрәтү инде бик мөһим булып тора, җәмәгать инде. Инде Аллаһ Тәгалә һәммәләребезгә шушы дөньяларда яшәгәндә балаларыбыз белән хәерле мөнәсәбәттә яшәргә насыйп кылсын. Чөнки инде бу дөнья ул җәмәгать кыска, бу дөнья кыска, ул инде мәсәлән, артка борылып карасаң әле озак та яшәмәгәнсез шулай бит, алга таба карасаң күпме яшисеңне беркем дә белми. Әмма дә ләкин пәйгамбәребезнең хәдисе бар бит, балаларыбызның хәерле булуы ул безгә әле бу дөньяны калдырып киткәч тә файда китерәчәк. Әйтә бит, кеше ди, үлеп киткәчтен аның ди бөтен гамәле киселә. Намаз укып болай, намаз укып булмый, ураза тотып буладыр бу дөньяда. Ураза да тотып булмый, кабергә кереп яткач шулай бит инде садака да бирә алмыйсың, изге сүз дә сөйли алмыйсың, Коръән дә укый алмыйсың. Аның ди өч гамәле һаман әҗер китерүен дәвам итә ди. Өч гамәле әҗер китерүен дәвам итә. Шуның берсе Вәләду салиху ядгу ләһу. Изге баласы, ди, аңа дога кылса. Ә ул аңа өйрәткән шулай бит. Намаз укырга өйрәткән, намаздан соң дога кылырга өйрәткән, ул дога кыла. Әтием фәләнне, әнием фәләннең гөнаһларын кичер, аның каберләрен нурлы, рәхәт кыл, җәннәтлек белән сөендер, бүләклә дип. Бу инде зур бүләк булачак, җәмәгать. Һәм инде Коръән аятында килә, алар дип әйтә, үзләренең изге әтиләре, изге бабайлары, монда хатын-кызлар да калды инде, әниләре, әбиләре белән ди, җәннәт бакчаларына бергә җыелачак ди. Ягъни бу инде әти-әниләр дә изге юлда булган, балаларын да шушы юлда тәрбияләгән, җәннәт бакчасында һәммәсе ди бергә җыелачак ди. Шуңа күрә инде менә бу җәмәгать бу дөньяда да шуны да онытмыйк, бу дөньядан Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә кубарылгач, балабыз бозык икән, баладан ни өчен болай эшләдең дип сорар алдыннан, әти-әнисеннән ни өчен намаз укымадың дип баладан сораганчы, әтисеннән, әнисеннән намаз укырга өйрәттеңме дип сораячак Аллаһ Тәгалә. Инде әти-әнисе өйрәтеп тә инде үзе теге балигъ яшенә җитеп, үзе китсә инде намаз юлыннан, әлбәттә, инде анысы өчен үзе җавап бирәчәк, әмма әти-әнисе инде моны эшләмәгән икән, өйрәтмәгән икән, инде иң беренче җаваплы ул әти-әни өстендә булачак. Шуңа күрә инде бу дөньяда да шушы гаиләләребездә бәхетле булып яшәргә, балаларыбыз белән сөенешеп, картлык көннәребездә үзебезгә хәерле мөнәсәбәтле балалар тәрбияләргә насыйп кылсын. Инде кыямәт көннәрендә шушы гаиләләребез белән җәннәтләргә ирешеп, Аллаһның рәхмәтенә, ризалыгына ирешүчеләр җөмләсеннән булырга насыйп кылса иде, иншаллаһ. Инде җәмәгать менә инде хаҗилар шушы араларда хаҗга китергә җыеналар икән. Менә кичә берничә ни белән шулай очрашырга туры килде инде. Аларга да исән-сау инде йөреп кайтырга насыйп кылсын. Инде бик мөһим, менә хаҗ кылу гамәле шулай бит, шуңа күрә менә алар өчен дә дога да торыйк, алар да анда баргач, безнең өчен дога кылырлар, иншаллаһ, Кәгъбәтуллалар янына баскач. Шуның өчен алар да исән-сау йөреп, әйләнеп, Аллаһ куйган менә шушы фарыз гамәлне җиренә җиткереп, үтәп кайтырга насыйп кылсын, иншаллаһ. Шуның белән инде сөйлисе сүзләр тәмам. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.